إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبأس منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Allah Teala'ны maqtayбыз, danлыйбыз, зурлыйбыз барча биргән ниъмәтләре өчен һәм иң зур ниъмәте шушы иман бүләге, безгә тawfiq hidaят биреп, үзенә гыйбадат кылырга шушы hidaятны биргән өчен, шушында килеп аңа табыным дигән уй теләк фикерләре тудырган өчен Аллаһ Теалa'га бик күп хәмд сәнәләр һәм түребездән чыккан салават шәрифләр, безгә шушы гыйбадат юлын күрсәтеп калдыручы, безгә җәннәт юлын өйрәтеп калдыручы Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлламның рухларына барып ирешсә иде. Һәм без мөмин мусульманнар, әлхәмдүлиллаһ, инде көчебездән килгәнчә тырышабыз гыйбадат кылырга, Аллаһ ризалыгы өчен изгелекләр кылырга, садакалар бирергә, вакытыбызны да, малыбызны да көчтән килгәнчә инде Аллаһ юлында сарыф итәбез. Әмма шушы вакытта кызганычка каршы инде тақвалыгыбыз, иманыбыз заифләнеп киткән вакытларда без әзрәк кенә күңелләребезгә, ниятләребезгә шушындый изгелекне боза торган гамәлләр кергәли. Ул да булса, менә без аны инде сөйлибез, бәлки ишеткәнегез дә бардыр инде, әмма бу һәр вакытта да искә төшерелеп торырга тиеш. Моны һәр вакытта да сөйләргә, әйтергә кирәк. Чөнки бу бөтен гамәлләребезне боза торган бик куркыныч, зур гынах. Һәм ул бигрәк тә менә шушы чагыла безнең сүздә, гамәлләрдә, уй теләкләрдә. Әмма бигрәк тә шул күп изгелек кылган вакытта менә шушы нәрсә безнең бик тә бозыла һәм бик тә каты начарлана башлый. Ни өчен? Чөнки без җәмгыятьтә яшәгәч, без кеше фикереннән башка яши алмыйбыз. Бер-беребез белән аралашмыйча, бер-беребез белән инде сөйләшмичә. Менә шуңа да җәмгыятьтә яшәгән күрә, кеше белән аралашканда шушы фикерләр, сүзләр безнең гамәлләргә тәэсир итмичә калмый. Нәрсә ул? Ул да булса, менә изгелек кылганда без әз генә булса да, яки гамәлне эшли башлагач ул фикер булмаса, әмма изгелекне кылган дәврдә менә бу уй керә. Ул да булса, бу кеше мине шушы изгелегем өчен мактамас микән? Миңа да шулай җавап итеп, берәр нинди яхшылык кылмас микән дип, безнең ниятебез бозыла. Бу барыбызда да бар, барыбызда сизә. Кайбер вакыт менә берәр кешегә ярдәм итәсең, садака бирәсең, акчалата ярдәм итәсең, яки булай берәр каялып кайтасың, алып барасың, илтеп куясың. Һәм шул вакытта бәрбер өмет итәсең, бу кеше мактап җибәрмәс микән? Кара, син гел шундый ярдәмчел инде, молодец инде, рәхмәт инде дип. Яки Кур'ан укыйсың, ятлый башлыйсың. Һәм кардәшләр арасында, мәсәлән, өйрәтәсең ди. Һәм шушы өйрәткәндә дә беләсең, син монда инде иң алдынгысы, иң уста укучысы, иң дөрес укучысы, иң күп яклаганы, генә уй теләк туа. Берәрсе мактап куймас микән? Кара, ничек тырыштың, өйрәндең дип, нинди
дөрес итеп укыйсың дип, яки берәр арабызда кардәш бар, күп итеп булыша, мәчеткә дә йөри, мәчеткә дә булыша, мохтаҗ кардәшләргә дә булыша, һәм шушы кардәш кайбер вакытта ничек эш адымасын, ничек ниттемасын дип тә үзе дә сорап куя, ягъни мактау сүзен. Менә без моны үзебездә күрмибез, әмма чынлап торып менә күп шушы изгелек юлында эшләгәндә ул сизелә башлый, менә безнең ниятләр Аллаһтан көтми башлый, ә кешедән көтә башлый шушы хуплау, мактау сүзләре. Менә шушы хәерле эшләр белән шөгыльләнгән кеше ул аны сизә. Күңелдә менә Аллаһтан савап өмет итмичә, яки берәр кеше яхшылык эшләр, шул кешедән җавапка берәр шулай яхшылык көтәсең, яки шушы эшләгән өчен инде берәр кеше алдында мактап куймас микән, сөйләшеп торганда да теге эш өчен искә төшеп мине мактамас микән бу кеше янында дип тә куябыз. Һәм карагыз, менә шушы эшнең куркынычлыгы. Изгелек кылу альхамдулилlah бик яхшы. Әмма шушы изгелек кылган вакытта менә Аллаһтан савап өмет итү, Аллаһның ризалыгын ирешү, кыямәт көндә шушы хәерле гамәлләрнең әҗрен, нәтиҗәсен күрү теләге юк икән, ә менә кешедән генә өмет итү яки кешенең хуплавы дигән ният була икән, кызганычка каршы безнең бу гамәлебез юкка чыга. Юкка гына чыгып түгел, моның тагын да куркынычы, менә без аны бер узун хадисне алып китербез. Ул хадис безнең Муслим җыентыгында китә. Кайбер риваятларда иң беренчеләрдән дип килә. Менә бу хадисның куркынычлыгы нәрсәдә? Менә кыямәт көне ди башланыр ди, хисап кылынырга, җәһәннәмне ягып җибәрергә ди, иң беренче китерер ди шундый төркемнәрне ди. Зинашылар да түгел, караклар да түгел, рибачылар да түгел, җәбер зулым кылган кешеләр дә түгел. Уйлап карагыз. Ә китерелер ди изгелек кылган. Һәм изгелекнең иң хәерлеләрен кылган кешеләр белән ди җәһәннәмне яндырып җибәрделәр ди. Карагыз, нинди уйландыра торган куркыныч хадис. Һәм нәрсәдә инна аввалун наси юqta yawmal qiyamah alayhi rajulun istushhida fa utiya bihi fagharrafahu ni'amahu. Иң беренчедә кыямәт көндә хисап кылыначаклар ди. Әйткәнемчә, менә кайбер риваятларда килә, Тирмизи риваятында инде иң беренчедә җәһәннәмне ягып җибәрделәр ди. Кыямәт көне башлангач ди, иң беренчесе ди кем ди шуның ди? Аллаһ юлында шахид булган кеше ди. Ягъни Аллаһ юлында көрәшкән. Аллаһ юлында шушы сәламәтлеген куйган. Батыр булып, көчле булып, курыкмыйча, Аллаһ сүзен искә чыгарым дип көрәшкән кешене китерлә. Карагыз, иң зур дәрәҗә шахидлек. Әйткәнемчә, зиначы да түгел, карак та түгел, җәбер зулым кылган, риба алган кеше дә түгел. Шахид, изгелекнең иң үстен ноктасын кылган кеше. Һәм әйтерләр, без сиңа шундый сәламәтлек бирдек, җитезлек бирдек, көч бирдек. Без бит мактанабыз, шулай бит, үзебезнең көч белән зур-зур штангалар күтәреп анда. Һәм моңа да әйтерләр, шундый көч бирдек, шундый курыкмый торган батыр йөрәк бирдек. Нигъмәтне танытырлар моңа. Һәм сорарлар, менә кая кулландың син шушы сәламәтлегеңне? Кайсы юлда тоттың? Нишләдең без биргән сәламәтлекне, көчне? Батыр йөрәкне кайсы юлда тоттың дип. Һәм әйтер, каталту фика хатта истушхитта ди. Мин ди шушы сәламәтлегенне ди синең юлыңда кулландым ди. Хәтта шахид булганча хәтлек ди. Хәтта үз юлыңда үлгәнчә хәтлек ди. Әмма аңа әйтерләр, валакиннәка каталта лиюкал җариун. Фақат кыйла ди.
Син ди көрәштең ди, шушы юлда ди. Кешеләр сине батыр дип әйтсеннәр өчен ди. Кара, нинди курыкмый торган, нинди җитез, нинди көчле. Һәм әйттеләр ди, сөйләттек ди кешеләрне ди, мактаттык ди синең каршында, бүтән кешеләр каршында ди, мактадылар ди сине ди. Әмма нәрсә ди? Әйтерләр ди, син ялганчы ди. Чөнки синең бу гамәлең ди кешеләр өчен булды ди. Чөнки Аллаһы Тәгалә күңелдә барын бөтен нәрсәне белә. Йөрәктә менә кем өчен эшлибез, Аллаһы Тәгалә бер нәрсәне яшереп булмый. Һәм шушы кеше теләде, аны мактауны, аны мактадылар ди. Һәм нәрсә ди? Сумма умира биһи фасухиба ала вajhihi hatta ulqiya fin-nar ди. Һәм әмер итәрде, йөзе белән ыргытып ди, йөзе белән сүрәп ди, җәһәннәмгә атырга әмер итерләр ди. Карагыз, нинди куркыныч, йөзе белән сүрәп барып, утка атырлар ди. Һәм икенче төркем кешеләрне китерерләр. Ва раҗулу тәаллама ал-илма ва алламаһу. Гыйлем алып, үзенең яшьлеген дип, үзенең кадерле вакытын өйрәнгән, ятлаган, сабыр иткән шушы авыр юлда, Кур'ан ятлаган, хадисләр ятлаган, укыган, ва кара ал-Кур'ан, әйтте генә Кур'ан укыган, фа утия биһи фа'аррафаху ни'маху. Һәм әйтерләр, без сиңа шундый сәләт бирдек, акыл бирдек, хәтер бирдек, кая кулландың шушы акылыңны, зиһенеңне, танытырлар шушы ниъмәтләрне. Һәм әйтер, тәалламту илма ва алламтуху. Мин өйрәндем, укыдым һәм калганнарны шушы гыйлемгә чакырдым. Укыттым, дәгъват кылдым. Хәрефләр өйрәттем. Үзем күп итеп Кур'ан укыдым. Һәм шушы карагыз, нинди зур дәрәҗәле изге кешеләр, шаһидләр, гыйлем алып, гыйлем таратучылар. Һәм әйтерләр ди, кәззәбтә, ялганчы син диерләр. Валакиннәка тәалламта илма лиюқал алим. Ау قرأت القرآن ليقال هو قارئ فقد قيل ди. Син ди бары тик бар ниятең иде, сине галим дип әйтсеннәр. Нинди белемле кеше дип әйтсеннәр дигән ният кенә. Яки яхшы матур Кур'ан укучы дип мактасыннар иде. Ягъни синең ниятең иде, бар уй фикрең кешедән шушы хуплау, мактау сүзе ишетү генә иде ди. Син шушы гамәлләрең Аллаһы Тәгаләнең ризалыгына ирешүдә, Аллаһы Тәгаләдән савап теләүдә, Аллаһның җәннәте дә теләп булмады ди, бары тик кешенең хуплавы, мактавы гына ди. Һәм өченче төр кешене китерләр. Аннан соң бу кешене дә шулай ук йөзе белән ыргытып җиргә, йөзе белән сүрәп, җәһәннәмгә атырга әмер бирелә. Карагыз, нинди изгелек кылган кеше. Иң зур, иң хәерле нәрсә эшли алабыз, шаһиттән кала, иң хәерле эш гыйлем тарату, Кур'ан укырга өйрәтү, хадисләр өйрәтү, тәһарат алырга, намаз укырга өйрәтү. Иң хәерле бу дөньяда булган гамәлләрнең берсе гыйлем тарату. Әмма шушы гамәлебездә безне җәһәннәмгә илтә ала икән. Һәм өченче төр шулай ук иң дәрәҗәле, гомумән бу хадистә Аллаһ каршында иң сөекле эш гамәл килә. Моның өченчесе нәрсә ди? Өченче төр кешене китерләр ди, ва раҗулун васса'аллаһу алейхи ва атаһу мин аснафил мал куллиһи ди. Өченче кешене ди, Аллаһы Тәгалә байлык, муллык биргән кешене китерләр ди. Аллаһы Тәгалә шуңхатлык күп мал, акча, байлык биргән. Һәм шушы кешегә әйтерләр ди,
Без биргән байлыкны, муллыкны кая тоттың син? Кая кулландың син? Нигъмәтен танытырлар. Ул әйтер, кая менә акча биреп була, кая булышып була, бөтен җиргә булыштым ди, бөтен җиргә садака бирдем ди. Бөтен җиргә үз өлешемне кертергә тырыштым ди. Бер җирдә калмады ди, кая мин ишеттем, анда акча биргән җир, садака биргән җир калмады ди. Һәм әйтерләр моңа да, кәззәп тә, ялганчы диярләр. Валакиннaka фаалта лиюкал хуа джавад. Бары тик син эшләдең бу эшне ди, сине мактасыннар өчен генә. Кара нинди юмар. Кара нинди Аллаһ юлында күп итеп акча сарыф итә дип, кешедән шушы сүзне ишетер өчен генә эшләдең син диярләр. Һәм бу кешене дә инде нишләтерләр? Йөзе белән җиргә ыргытып, җәһәннәмгә атырлар. Һәм менә галимнәр әйтә, шушы хадискә шархлап карагыз ди. Изгелекнең дә иң хәерлеләре ди. Чөнки кешегә бу эш гамәлне эшләү бик авыр. Менә үзебезнең арасында карасам да, шаһидлек, шулай бит бөтенебез куркабыз бу нәрсәдән, ишетергә дә, уйларга да. Икенчесе инде шулай гыйлем алуда бик авыр. Анда 5 ел, 10 ел арабызда Кур'ан уку белмәүчеләр дә бар. 15 ел диндә элементарный укый торган сүрәләрнең дә тәфсирен, тәрҗемәсен белмибез. Хәтта шаһадат кәлимәсен дә мәгънәсен белмибез. Авыр гыйлем алу. Гыйлемне тарату тагын да авыр. Чөнки бик каты үҗәтлек кирәк, сабырлык кирәк. Акча тарату инде монысы тагын да авыр, чөнки бөтенебез дә малны яратабыз, мәңгелеккә килгән кебек гел тутрабыз, аны Аллаһка бирергә, Аллаһ йортына бирергә, Аллаһ юлында сарыф итү безнең өчен бу инде катастрофа. Чөнки яхшырак, кыйммәтлерәк машиналар, яхшырак телефоннар, матурак киемнәр аласы килә. Ягъни бу дөнья өчен күбрәк нитәбез. Һәм шулай икенче ягы бар, кеше үзен җиңә икән, шушы изгелекләрне кыла башлый икән, моңа икенче сынау килеп баса. Җиңде үзен. Көрәштә Аллаһ юлында да сабыр булды, гыйлем да алды, укытты да, нәфесен тәрбияләде, бирергә дә өйрәнде, биреп тора һәр вакытта да Аллаһ юлында. Икенче бу кешенең сынау. Ул да булса ният. Чөнки менә валлаһи биллаһи таллаһи Аллаһ юлында эшли башлагач, менә бу бәла килә. Моны һәрбер кем Аллаһ юлында эшли белә. Кем һәр даим садака бирә икән, һәр даим гыйлем белән шөгыльләнә, менә бу бәла килә. Керәү. Чөнки шушы рия, үз гамәлеңне кешегә күрсәтү, ничек Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, кара кырмыска, кара төндә кара ташка менгән кебек ди, менә шулай рияда калепкә керә ди. Бу бик куркыныч. Бик куркыныч, шушы тауһатлы гамәлләр белән килеп тә без бер нәрсәсез калырга мөмкинбез. Шуңа күрә тәкаббүрләне, миннәне бирүдән сакланырга кирәк. Мин эшләдем, мин укыйм. Чөнки Аллаһу а'лам нинди ният белән эшләдек, кем өчен эшләдек. Чөнки ничек Фуркан сүрәсенең 23-нче аятында килә бит: "Кадимна иля ма амилу мин амалин фаҗалнаху хабаан мансура" ди. Килделәр ди кыямәт көнендә кешеләр ди. Изге гамәлләр белән килделәр ди, күп иде ди, тауһатлык иде ди. Әмма бөтенесе дә тузанга әйләнде ди, юкка чыкты ди. Һәм шаккатырлар ди, кая китте минем гамәлләр? Кая юкка чыкты? Аллаһ Тәгалә әйтер, сезнең бу гамәлләрегез минем өчен түгел, кеше өчен эшләгән иде. Һәм ничек менә хадистә дә килә бит.
Муснад имам Ахмад жиынтығында Пейғамбар саллаллаху алейхи әйткән бит, менә шушы аятны дәвам итеп, шушы аятка тагын да тәфсир биреп, «Изхабу илаллазина кунтум турауна би'амаликум фид-дунья» ди. Аллаһ Тәгалә әйтер, менә кем өчен эшләдегез шул гамәлләрне? Барыгыз шулардан савап алыр өчен, җәза алыр өчен. Аллаһ Тәгалә әйтер, менә кем өчен эшләдең син? Син теләдең икән сине мактасыннар, ничек машаллах илемле, ничек син анда күп итеп изгелекләр кылдың анда. Чишмәләр төзәттең, юллар салдырдың, һәм ишет теләдең авыл халкына, район халкына мактау сүзе генә, мактау хаты аласы килү генә. Кайбер вакыт чыгып китә бит. Изгелек кыла да берәр кеше, я чишмә ремонтлата, я авылга юл салдыра, һәм моңа авыл советы мактау хаты бирми, һәм ишхана тегене. Шунда бер мактау хаты да бирмәделәр инде. Әйе. Ягъни көтә рәхмәт шушы халыктан, кешедән, Аллаһтан түгел. Яки Аллаһтан да булсын инде ди, бу кешедән дә булсын иде. Әмма хакыйкый мөселман безгә шундыйлардан Аллаһта булырга язсын иде. Нәрсә эшләсәк тә көтмик кешедән рәхмәт хаты да. Әмма үзебез эшләсәк, үзебезгә изгелек эшләсәләр, әйе, бу вакытта рәхмәтле булырга кирәк. Рәхмәт сүзе әйтергә, бәрәкәт теләргә ул кешегә. Чөнки хадисны шулай онытырга ярамый. Мен ла яшкурун нас ла яшкуруллаһ. Кем кешегә рәхмәтле булмый, ул Аллаһка да рәхмәтле түгел ди. Үзебезгә кылдылар икән яхшылык, һичшиксез рәхмәт тә әйтергә кирәк, бәрәкәт тә теләргә кирәк, Аллаһ та әҗр савап бирергә дә кирәк дип. Әмма үзебез эшләдек икән, ул кешедән кирәкми, көтергә рәхмәт хаты да, слава благодарности да. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтәчәк, бар шул кешеләргә ди, һәл таҗидуна индахум җазаа. Табырсың алардан берәр савап ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, менә мин сезнең өчен ди иң курыкканы ди, ул да булса ди кеше ширк ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сорадылар, нәрсә соң ул кеше ширк ди. Ул да булса ди берәр гамәлеңне эшләсәң ди, кеше күрсен дип эшләү ди. Менә иң курыкканым сезнең өчен, сезнең өммәтем өчен ди, менә шушы ди. Шушы зур гынах ди. Һәм менә галимнәребезнең сүзләренә караса, карагыз, ничек алар тырышканнар шушы гамәлләрен яшерергә, изгелекләрен яшерергә, шушы ихласлыкны югалтмас өчен. Ничек сире А'ламун Нубала китабында килеш Ибн Хазим әйтә, «Уктум хасанатука кама тактуму сайyi'atik» ди. Үзеңнең гынахларыңны яшергән кебек ди, изгелекләреңне дә кешеләрдән яшер ди. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи әйтте, садака биргәндә дә уң кулың биргән садаканы сул кулың белмәсен, күрмәсен ди. Һәм карагыз, менә галимнәребезгә, табигиннарга, сахабаларның сүзләренә карасак, нәрсә диләр? Суфиян ас-Саури әйтә, «Ма алajtu shay'an ashaddu alayya min niyati, li'annaha tataqallabu alayya». Суфиян ас-Саури нәрсә ди? Миңа да ниятне төзәтүдән дә авыр гамәл булмады ди. Карагыз, Суфиян ас-Саури нинди өммәтнең нуры, нинди галиме. Шундый галим әйтә, ниятне дә төзәтүдән авыр гамәл булмады ди. Төнге намаз укуда түгел, ураза тотуда түгел, садака бирүдә түгел, ниятне төзәтү ди. Кем өчен эшлибез? Һәм карагыз, Сурияту ли-Раби' ибн Хайсим исемле галим әйтә, «Иннаху кана ядхулу аля Раби' дахала фи хижрихи мусхаф фаюгаттиһи» ди. Әгәр дә ди без ди берәр галимнең өенә керсәк ди, бүлмәсенә ди, Кур'ан укып утыра икән ди, тизрәк ди тырыша иде, мусхаф Кур'анын яшерергә иде, күрмәсеннәр иде, Кур'ан укып, һәрдаим Кур'ан укып утыра ди. Без нишлибез? Без телефонда утырабыз икән, кеше керә икән, я Кур'ан тотабыз,
Я бер китап тоткан булабыз, укый икән дип әйтсен әле дип. Безнең киресенчә бурылды. Менә табигыйннар, сахабалар, галимнәр изгелекләрен булдыра алганча яшергән. Без киресенчә берәр кеше килә икән, үзебезне изгелекне күрсәтмәкче булабыз. Менә мин нинди тақвалы, менә мин нинди диндар. وجاء عن أعمش أنه قال أعمش اسمه عالم أيتا كان عبد الرحمن بن أبي ليلى اسمه عالم نماز قيدي يصلي فإذا داخل نام على فراشه أجر ده برش سكري كان دي تنجي نماز نقيدي منا شو تنجي نماز وقترغا يا كي يبتنجي نماز نقترغا دي دوسلары кергәндә دي кеше керәне сизсә дә тизрәк күрмәсеннәр әле дип йоклауга сабыша иде. Ягъни шушы изгелеге яшерер өчен. Бу бөтен әсәрләр Сира Имам Az-Zahabиның Сира Алам Нубала китабында килә. Ягъни галимнәрнең шушы ничек изгелекләрен, ничек яхшылыкларын яшергәннәр бүтәннәрдән. Һәм карагыз, тагын да кызыгы Сахил ибн Мансур исемле галим әйтә: كان بشر يصلي فيطول ورجل وراءها ينظر ففطن له فلما انصرف قال لا يعجبك ما رأيت مني فإن إبليس قد عبد الله دهرا مع ملائكته bir kishi kirganda namoz o'qiydi. Ham ikkinchi kishi kirib o'tirgan, buning namoz o'qigan qarab o'tiradi. Ham bu sizgan buning namozini qarab tigi g'ajablangan. Ya uzoqroq o'qigandir, ya Qur'onning qishqirib o'qigandir, bir nafil namoz endi. Ham namozdan to'xtash kishiga kelib aytdi. Синди g'ajablanib, suqlanib o'tirmadi mening namozga dedi. Ising ketmasin deb mening namoz o'qiganim dedi. Yani uylamadi mening shunday taqvo, mening shunday sendan ustun bo'lishim turында dedi. Chunki iblis dedi, asrlar bo'yi dedi, farishtalar bilan Allohga ibodat qilaydi dedi. Qarag'ız bunday so'zlar. Sen aldanma dedi. Bu kishi kirisincha o'zin tushira. Biz qizg'anish bugungi kunda endi kirisincha kishi kirsa, izgiliklarimizni endi ko'rsatirga oshqanamiz. Ko'rsin hali men nindi taqvo, nindi imonda men kuchli deb. Hamra bu hadislarda borisida endi ko'rsata narsadan, riyodan, kishiga amalni ko'rsatuvdan. Har vaqtda da hisob qilirga niyatim kim uchun ishlayim. Qay bir vaqt amalimiz ishlana boshlay Alloh uchun. Ko'pimiz umidlanamiz endi boshlaganda Alloh uchun boshlawni. Ammo ishlaw davrida tigisi kelib biror so'z maqtay, tigisi ayta, shundan so'ng fikr tuva, qara ko'ngilga rahat et maqtaganda. Bu da maqtamasmi ekan, tigisi de kelib aytmasmi, shulay niyat buzilib ketadi. Shunga ko'ra eng kuchli duo Allohdan so'raylik. Allohumma a'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lam. Ey Rabbim bir Alloh, o'zingga tengdashlik qiluvdan saqlawingni so'rayman. Bilib ham bilmishe qila turgan gunohlardan meni yorlasang g'afur etsang edi. Har vaqtda da so'rayib, har vaqtda da nindi amal qilsaq da so'rov ber, kim uchun ishlayman. Savob umid etammi? Kishidan so'z eshituvni tilaymi? Ham shu duoni qilirga unutmaylik. Har vaqtda da, chunki Alloh taolo bu yerdan orindira olmasa, o'zimizgina jeng olmaymiz. Ham shu har vaqtda Allohumma axlis niyati, ey Robbim niyatimni durustlasang edi deb. Alloh taolani kishilar bilan bir darajaga qo'ymaylik. Har vaqtda da Alloh ustun chiqsin. Har vaqtda da o'y tilagimiz Alloh bilan bayli bo'lsin. Eng birinchi o'zimizga, ondan so'ng sizga shu ulug' hadis bilan endi amal qilirga qamtavtu amallarimizni qiyomat kunida yo'qqa chiqarmishi ko'rib shodlanib fidav jannatlarına kirga nasib eylesin. Subhanakallah bihamdik ve şereyden ve estağfiruka.